Исәнмесез, ТМВда адымнар тапшыру вакыты җитте. Студияда Сәрия Хабибуллина безнең бүгенге чыгарылышта. Табигать саташты диделәр. Салкын май планетаның җылынуымы гасырга бер кабатлана торган күренешме? Соңгы булган каты яңгырлар хәзер җирне туфракны тыгызлады. Орлыклар бәреп чыга алмыйлар. Татар теленнән имтиханны быел республикада нибары бер бала сайлаган. Милләт өчен соңгы кыңгырау ни дип чыңлый? Без рус теленнән экзамен бирәбез. Уйладым, ни өчен татар теленнән бирмәскә? Үзәк банк төп ставканы киметте. Акча мәсьәләсендә безне нәрсә көтә? Әлбәттә, Үзәк банк төп эше ул карый инфляциягә. Бауман буйлап татар мөхите эзләп, эзләгән таба алырлыкмы? Какие-нибудь фигуры поставить из национальных костюмов. Шәҗәрәләр гаилә һәм дәүләтчелек тарихын саклый. 13 буын ата-бабасын белгән, 17 көрәшче үстергән Ахунҗановлар. Ахунҗан бабай кибет тоткан сәүдәгәр булган инде ул. Балалар аның урманда умарталыгы булган. Көн кайчан җылыта, быел җәй булачакмы? Татарстан халкын борчыган әлеге ике сорауга синоптиклар бу атнада капма-каршы җавап бирде. Алдагы атнада җылыта, җәй эссе булмаячак. 3 көннән май гадәттә без җәйгә керткән ай тәмамлана, әмма ул март белән октябрьгә охшап килде. Җылы көткән җаннар гадәттә фаразны интернетка кереп эзли. Яндекстан карасак, салкын май дигән сүзне Татарстан халкы 20 миллион тапкыр язган. Холодный май в России дисәк, 25 миллион кешенең эзләвен күрербез. Мәскәүдә бу елгы май 140 елга иң салкыны булган. Татарстанда исә ул соңгы 23 елдагы метео күзәтүләр тарихына иң салкыны һәм 22 елга иң яңгырлысы булып керде. Ә менә салкын да яңгырлы да булуы белән 50 ел элек куелган рекордны кабатлады. Мондый хәл кешеләрнең сәламәтлегенә, кәефенә генә түгел, шәһәр хуҗалыгының төрле өлкәләренә дә җитди йогынты ясый. Шәһәрләрдә кабат җылылык бирделәр, авыллар газ мичләрен сүндереп тә тормады. Хуҗалыклар чәчү планына үзгәреш кертә башлады. Эшмәкәрләр алынмый калган керемне исәпли. Урамда май, халыкның өстендә, кышкы куртка, кулында бияләй. Төн аралаш кырау төшәм. Татарстанның кайбер районнарында температура 2 градус тирәсендә торды. Термометр күрсәткечләре нормадан 8 градуска түбән. Әле кар, әле яңгыр ява. Быелгы кебек салкын май соңгы тапкыр 23 ел элек күзәтелгән. 1999 елның майында уртача температура шулай ук плюс 9 градустан югары булмый. 2002 елда уртача 10 градус тирәсе булган. 5 ел элек 2017дә шулай ук май чагыштырмача салкынча иде. Бу аномаль күренеш булып санала. В этом же году количество осадков уже сейчас превышает в 1,5 раза климат. Быел майда явым-төшемнәр инде хәзерге климат нормасыннан 1,5 тапкырга артыграк. Моның кадәр яңгыр 2001 елда яуган иде. Әмма ул чакта температура югарырак булды. Шул рәвешле быелгы май үзенә мөмкин булган кадәр бөтен аномалияларны җыйган булып чыга. Иң салкыны да, иң яңгырлысы да. Синоптиклар салкын һаваны Арктикадан килә диләр. Бу исә авыл хуҗалыгына тискәре йогынты ясый. Күрәсез, туфрак ничек? Кермиде. Кермиде. Чәчелгән культуралар тишелеп чыга алмый. Соңгы булган каты яңгырлар хәзер җирне туфракны тыгызлады. Хәзер күп кенә хуҗалыкларда, күп кенә урыннарда турыша әйткәндә корка була инде. Шул каты слойны орлыклар бәреп чыга алмыйлар. Туфракта салкын. Туфрак мәсәлән төнлә 4-5 градуска кадәр җылына, көндез 10 градуска кадәр җылынырга мөмкин. Үсемлекләргә инде менә бу вакытта аларга җылы кирәк, дым бар, хәзер җылы җитмәй. Яңгырларга кадәр чәчәргә өлгермәүчеләргә исә кыр эшләре планын үзгәртергә туры килә. Бу кырга без ничегендер планлаштырмаган, без бу кырга планлаштырган суданский трава. Шигендер суданский травага инде әле җылылык кирәк. Бу кырда безнең чәчелгән көнбагыш, ләкин көнбагышның чәчү сөрүгө чыкканга күрә кырның теге башыннан уже чәчә башладык. Техническая культура рапс. На сегодняшний день посевная у нас... Бүген язгы чәчү 80%-ка тәмам. Былтыр бу вакытка бетеп бара иде инде. Дымлы һава торышы эшне 2 атнага диярлек тоткарлый. Уҗымнар өчен бу әйбәт, әмма гомумән караганда дым авырулар китереп чыгарга мөмкин. Салкын булганга җәйге лагерьләр сменаларын вакытында башлый алмаска мөмкин. Планировали начать летнюю кампанию с 1 июня. Без быел җәйге эшне 1 июньнән башларга планлаштыра идек, әмма һава торышына бәйле рәвештә 1 атна кичектерергә булдык. Шуңа 6 балаларның яртысы палаткада яшәгәнгә шундый карарга килдек.
Икатны алек шәһәрләрдә балалар бакчаларында кабат җылылык бирделәр. Яңгырлы һава торышы күңел ачу сәүдә тармагына да зур йогынты ясый. Бигрәк тә урамда урнашкан объектларга. Урамнарда ризык, эчемлекләр һәм туңдырма сатучылар керемнәрен югалта. Ачык һавада булырга тиешле чараларның вакытларын күчерергә туры килә. Җылы көннәрдә кеше күбрәк йөри диләр. Жарко было, нормально народ был. Былтыр кызу булгач кеше күп иде, менә быел һава торышы салкын булгач азрак. С 1 по 10 мая погода все-таки была неплохой. Май башы җылы булгач туристлар да күп иде һәм җәйге верандалар табыш китерер дип өметләндек. Тик һава торышы салкын, кунакларның урамда утырасы килмәй һәм веранданы планга керткән рестораннар өчен бу әлбәттә табышны югалту. И, конечно, для ресторанов, которые уже заложили себе в план, это потеря от 15 до 20% выручки. Көяш чыга, без летний веранда ачабыз. Әлегә әзерлек эшләре бара инде. Хәзер летний веранданы шлибез, интерьерларны ясыйбыз. Казан халкы үзе җылы булырга тиешле майның мондый көйсезлегенә төрлечә карый. Белмим, миңа рәхәт, чөнки мин артык эссене яратмыйм. Инде мондый погода җәй кебек түгел. Миңа рәхәт, белмим, мин яңгырлы погоданы яратам. Алайда җылыны күңел көтә инде. Матур күлмәкләр киясе килә, балага да матур күлмәкләр кидертәсе килә. Беренче бала бит инде барыбер. Минемчә, шулай булырга тиеш, шулай бара инде ул. Алдыңгы елларны мин хәтерлим, андый җиллар бар. Май холодный, год плодородный, поэтому это очень хорошо. Җәй салкынча киләчәк дип фаразласалар да, уңыш өчен аның әйбәт буласына шикләре юк. Бер дә борчыласы юк монга. Менә кеше килә дә миннән, кая барсам да бәрәңге утыртыпма, бәрәңге буламы быел? Мен әйтәм, утыртсагыз бәрәңге була. Үске якта салкын булса да, җир җылына ул барыбер асты яктан. Тамыры көчле була икән, һәрбер культурада бәрәдә чыга ул җиргә, моменты килеп җитүгә. Иген уңачак. Бишән уңачак, но менә китерү уңай булмас инде. Җәйнең салкынча яңгырлы булуы кыяр белән помидор өчен генә файдага булмас ди халык синоптигы. Иң өсте көндә 27 градус җылы булачак. Анысы да 20 көн тирәсе генә дип фаразлый. Галимнәр фикеренчә, кырлык та яңгырлы һава да 100 елга бер даими кабатланып тора икән. Рания Абдрахманова, Вадим Илларионов, Ленар Хуҗахметов, Яңа гасыр каналы. Бу атнада мәктәпләрдә соңгы кыңгырау чыңлады. 15 меңнән артык бала чыгарылыш сыйныфларны тәмамлый. Быелгы кыңгырау чыңында моңлы бер аваз бар кебек. Татарстанда татар теленнән дәүләт имтиханын нибары бер укучы сайлаган. Димәк, туган тел буенча гомум республика балы ул күрсәткән нәтиҗәгә тиң булачак. Бу ни өчен шулай? Кем гаепле дигән сораулар да урынсыз кебек. Татарстанда татар теленнән чыгарылыш дәүләт имтиханын бирү 2018 елдан кисәк кимегән. 2020-2021 елларда гомумән аны тапшыручы булмады. Искә төшерсәк, Россиянең мәгариф законнарына 2017 елда үзгәреш кертелде. 2019 елда югары уку йортларына кабул итәргә рөхсәт биргән фәннәр исемлеге расланды. Анда туган телләр, татар теле кертелми. Димәк, югары белем алырга керү өчен ул имтиханның кирәге калмады булып чыга түгелме соң? Фәйрүзә Мәҗитова татар телен үзенә кирәк дип санаган бердәнбер укучы белән танышты һәм тиздән без минуска китмәбезме дигән сорауга җавап эзләде. КФУның татар теле һәм әдәбият укытучысына укырга керергә хыялланам, һәм шушы мәктәпкә кайтып укытырга Җибасиловна шикелле тыры шәйбәт укытучы булырмын дип күз алдыма китерәм үземне. Шушы хыялы аңа татар теленнән дәүләт имтиханын сайларга этәргеч биргәндә. Таныш булыгыз. Балтач районының Норма урта мәктәбеннән Әдилә Шәйхетдинова. Татарстан буенча туган телдән сынау бирергә әзерләнгән бердәнбер укучы. Башта аптырап калдым. Ничек инде мин бер үзем генә дип бирә алырмын микән дип бер чыгдым. Аннары республикада бер үзем булгач, мин горурландым. Әдиләбез безнең 7нче сыйныфтан башлап республика олимпиадаларында катнашып, анда призер, җиңүче булып килә. Ул башлангыч сыйныфлардан ук шушы татар телен тирәнтен өйрәнә. Ул безнең бик яхшы укый. Мин аңа әйттем, син бер дә каушама, син бер дә аптырама, татар телен бирәбез. Без аңа әзерләнәбез. Дәүләт теленнән имтихан тапшырырга теләүчеләр бездә елдан-ел кими. Соңгы 7 елны карыйк. Аны тапшыручылар саны 2015 елда 69 кеше булса, 2018 елда 21-гә, 2019да 10 кешегә кала. Үткән елларда гомумән тапшырылмый. Бөек шагыйребез Габдулла Тукайның ватаны Арча районында да 11нче сыйныфлар арасында быел татар теленнән имтихан бирергә теләүче булмаган. Туган телне сайламыйлар дип балаларны гаепләп тә булмый. Чөнки алар имтиханнарны югары уку йортларына керү өчен бирә. Безнең вузларның берсенә дә татар теленнән имтихан бирү мәҗбүри түгел, хәтта татар теле укытучылары һәм татар тел белгечләре өчен дә. КФУның филология институтында татар теле бүлегенә укырга керү өчен рус теле һәм җәмгыять белеменнән БТИ бирү мәҗбүри. Татар теленнән эчке имтихан бирдерәләр.
2020 елга кадәр мәктәпләрдә республика имтиханын тапшырсаң, аны бирмәсәң дә яраган. Соңрак хәл үзгәрә. Шул шартлар үзгәрү сәбәпле бердәм республика имтиханнарын кабул итми башладылар. Шул исәптән Казан федераль университетында да. Һәм шуңа күрә без узган ел кабул иттек бары тик ички имтиханнар белән генә. Татар теленнән бөтен кеше бирергә тиеш булды монда килгәч имтихан. Без быел кемнәр балалар алып киләләр бердәм республика имтиханын татар теле буенча. Аны шулай ук саныйбыз. Ул имтихан нәтиҗәләре белән безнең вузга быел кирип булачак. Менә шу ике юнәлешкә. Димәк, быел мәктәпләрдә татар теленнән дәүләт имтиханын бирүчеләр КФУда эчке имтиханны тапшырмый гына кабул ителә. Бу мөмкинлек турында бөтен районнарга хәбәр ителде диләр министрлыкта. Тик шулай да имтихан сайлаучы берәү генә. Сәбәп мәктәптә дә түгел, сәбәп балада да түгел. Сәбәп татар теленнән бу очракта бердәм дәүләт имтиханын бирергә ихтыяҗ юк. Аңа сорау юк дигән сүз. Билгеле, инде кул кушырып утырып булмый. Валерий Николаевич Фальков исеменә безнең тарафтан хат юлланды. Һәм инде без бу хатта шушы имтиханнар исемлегенә туган телләрне дә кертүне сорап мөрәҗәгать иттек. Россиянең фән һәм югары белем министрлыгыннан беренче җавап килгән. Анда югары уку йортлары туган телләрне өстәмә имтихан итеп кертә ала диелә. КФУда ул өстәмә имтихан булай да бар. Димәк, мәктәптә татар теленнән тапшырылган имтихан нәтиҗәсе белән югары уку йортына керү мөмкинлеген булдыру шарт. Россия Дәүләт Думасы депутаты Илдар Гыйлметдинов илнең мәгариф министры белән әлеге тема буенча сөйләшүләр алып баруын хәбәр итте. Әгәр дә менә рус телен биреп һәм җәмгыять белем урына икенче бердәм дәүләт имтиханы булып татар теле әдәбияты була икән һәм аның бәһәсе, бәясе кергәндә исәпкә алына икән, әлбәттә шул очракта ул балаларның саны күбрәк булачак. Менә мөмкин бу безгә мондый хәл. Мөмкин түгелме? Менә бу юнәлештә без эшне алып барабыз. Димәк, мәктәпләрдә ата-аналар гариза язып булса да, баласына татар телен укыта, дәреслекләр чыгарыла, алар федераль исемлеккә кертелә. Ә югары уку йортына кергәндә туган тел буенча биргән имтихан нәтиҗәсе исәпкә алынмый булып чыга. Димәк, кирәге юк. Кирәге булмагач, ни өчен бала үзенә өстәмә йөкләмә алсын инде? Беләсез, менә теге бер аяныч мәсьәлә булып яңгырый, әмма ләкин шуны аңларга кирәк. Беренчедән, дәресне укытуның сыйфаты имтихан бирүгә бәйле түгел. Әлбәттә, әгәр дә безнең киләчәктә чын мәгънәсендә туган телебездә югары белем уку йортларын булдыра алсак иде, ул ихтыяҗ барлыкка килер иде. Бу бөтен дөньяда хал ителгән. Туган тел иң югары белем компетенция булып санала. Әгәр сез туган телне укымасагыз, аннан имтихан бирмәсәгез, югары белем ала алмыйсыз. Ә Россиядә ул таләп төшереп калдырылды. Максатчан. Киләчәккә өмет итеп яшәргә кирәк. Бүген Россия мәктәпләрендә 74 туган тел укытыла. 43 тел буенча югары белгечләр әзерләнә. Филологлар, укытучылар, журналистлар, фән белгечләре. Әмма бер генә югары уку йортында да туган тел буенча биргән дәүләт имтиханы нәтиҗәсе кабул ителми. Чөнки 2019 елда Россиянең фән һәм югары белем министрлыгы приказы әлеге мөмкинлекне бөтенләй бетерә. Бу хәлне үзгәртми торып, укучыларның артуына да өмет итү урынсыз булып чыга. Быел бер укучы гына, киләсе елга Әдилә Шәйхетдинова кебекләр гомумән булырмы? Моны беренче танытып булмый. Бу безнең бүгенге көндә бик авыр һәм бик катлаулы аяныч хәлебез. Бу менә безнең күңел халәтебез бүгенге көндә. Шуңа күрә алай ярамый. Үзгәртергә кирәк. Фирүзә Мәҗитова, Илшат Мөхәммәтов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Бу атнада Россиядә эшмәкәрләр көнен билгеләп үттеләр. Безнең республикада 166 мең эшмәкәр бар. Кече һәм урта бизнес өлкәсендә 796 мең кеше эшли. Димәк, бер эшмәкәр уртача алганда 5 кешене эшли итә дигән сүз. Президент урта класс көчле булырга тиеш, аларга ярдәм итү безнең максат дип белдерде. Рөстәм Миннеханов белән очрашуда эшмәкәрләр ярдәм йөзеннән бизнеска бирелә торган микрозаймнарның процентын киметүне сорады. Җавап озак көттерми. Икенче көнне икътисад министрлыгы берничә программа буенча процентны чыннан да киметте. Әйтик, 13,5-нан 9%ка 7-гә калганнар да бар. Әлеге ярдәм чарасы 26 майда Үзәк банкның төп ставканы 14%-тан 11-гә калдыруы белән бәйле. Бу быел әлеге күрсәткечне 5-нче тапкыр үзгәртү иде. Иң зурысы 28 февральдә булды. Ул көнне Үзәк банк ставканы 9,5-нан 20%-ка җиткерде. Ә инде апрельдән төшерә башлады. Ставканы үзгәртү икътисадка йогынты ясауның бер алымы. Ул безнең тормышта ничек чагылыш табачак? Бу хакта без финанс белгече белән әңгәмә курдык. Әниса Эрвич, бу атнада Үзәк банк төп ставканы 14-тән 11%-ка кадәр киметте. Моны икътисад тотрыклана дип аңларгамы, башка сәбәп бармы? Бу инде безнең икътисадны күтәрү өчен, чөнки искә төшерәм, 3 айлык безнең инде Үзәк банк
рефинансирование ставкасын 20% итте. Ул вакытта хәтерлисең паника башланган иде. Кешеләр безнең банклардан акча ала башладылар. Һәм инде күп кеше кредит ала башлады. Кирәкме, кирәк түгелме товарлар алыр өчен инде. Менә бу ситуацияны ныклату өчен Үзәкбанк 20%-ка мәңгезле ставканы инде. Бу карар булышты. Ул паниканы бүгенге көндә без күрмибез име. Хәзер инде, ләкин шул ягы бар, ставка зур булгач, димәк ул инде икътисадка тискәре йонты ясый нәрсәгә. Чөнки безнең экономика ул кредитсыз яши алмый. Мәсәлән, инде бизнес предпринимательләр производство төзергә яки чит илләрдән да товар сатып алырга да алар кредит акчасын куллана. Шуңа күрә ставка зур булган сайын, рефинансирование ставкасы зур булган сайын, аларга кредит алу авыррак, һәм ул кыйммәтрәк була инде. Инфляция бүгенге көндә үсми. Бүгенге көндә әйтик инде Үзәкбанк кабул иткән карарлар алар үз эшен эшләде. Инфляция бәя артуда тукталды дип әйтсәк була. Әлбәттә инде кайбер төрле товар әзрәк арта, кайберсына кими. Туктады. Шуңа күрә Үзәкбанк соңгы бер ай эчендә 20%-тан инде 11%-ка төшерде. Мартта ипотека алучылар 3 тапкырга кимегән. Менә ставканың кимүе яңа фатирлар икенче торак алуда җанлануга китерерме? 3 айлык булган хәле кайталмыйбыз бүгенгедә. Чөнки ставкалар төштә дә, сатып алу сәләте безнең халыкны кими. Аннары бит инде менә һаман инфляция дибез име, инфляция арта, ләкин бүгенге көндә шул ук хезмәт хаклары алар бәрі алынхар артмый. Ипотека ставкасы түгел, именно менә фатирларның бәясе төшмичә, без инде фатирларны күп алу тизгенә кайтмас дип беләбез. Соңгы ай ярымда бу төп ставканың инде 3нче тапкыр кимүе әле тагын булырга мөмкин дип фаразлыйлар. Күпмегә? 11% бүгенге экономик өчен бәре күп. Бәре күп, без ел ахырына хар көтәбез, аны төшерерләр дип тагында. Бизнес көтә 3-4%. Әлбәттә, Үзәкбанкның төп эше ул карый инфляцияга име. Хәтта соңгы атнада дефляция дигән. Дефляция безнең дефляция ягъни кайбер продуктларга бәяләр төшә башлады дип әйтик. Әгәр дә бу тенденция дәвам итсә, әлбәттә Үзәкбанк төшерәчәк. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Рәхмәт сезгә дә. Адымнарны дәвам итәбез. Бу атнада Казанда җәяүле урам Бауманның киләчәге турында фикер алыша башладылар. Башкалар җитәкчелеге урамыннан 17 ел элек 1000 еллыкка төзекләндерелде, яңартырга кирәк дигән иде. Хәзер урамны туристлар үзебезнең республика халкы һәм Бауман урамындагы йортларда яшәүчеләр өчен уңайлы итү бурычы тора. Урам ишек аллары, биналар, ул тирәдә башка урыннарны бердәм концепция буенча төзекләндергән җыйналар. Шул ук вакытта башкаланың төп урамына киләчәктә милли үзенчәлек кертерләрме? Илгиз Шәкуров бу атнада Бауманны әйләнеп кайтты. Ул анда хәзер милли мөхит таба алдымы? Бауман Казанның нәкъ үзәгендәге җәяүлеләр урамы. Тарихка күз салсак, ул башкаланың иң борынгы урамнарының берсе. Казан ханлыгы чорында ук барлыкка килгән. Без урамны бер башыннан икенчесенә кадәр йөреп чыгачакбыз. Шәһәргә килгән туристларның күпчелеген биредә очратасың. Узган ел Казанга 3 миллион турист килде. Алар Бауманга кирмичә калмагандыр. Очень много сувенирных лавок. В окошках все видно. Все, что можно приобрести. Название котиков. На татарском языке очень привлекает внимание. Прям обращаешь внимание, чтобы прочесть. Ну и чистота и красота. Күз беренче чиратта элмә такталарга төшә. Менә сувенирлар кибетенең берсендә татарча язганнар, тик күршесендә рус һәм инглиз телләрендә генә. Элгәрәк ничектер инде сизеләдер. Кебеге хәзер бик анхатлык шикелле түгел миңа без карап киләбез әкренә бөтен җирне. Мотор бик рәхәт, но татар мөхите бик түгел дип әйтәм мин. Менә татар мөхитен көчәйтеп җибәрү өчен нәрсә эшләп булыр иде сезнеңчә? Әзер шундый татар җырлар яңгырап торса, менә монда бизәнү эшләрендә дә татар бизәкләре булса. Баумандагы милли мөхитле урын дип китап кибетен атарга була. Ул кунакханә бинасында урнашкан. Гомумән бу тарихи яктан әһәмиятле бина. Элек монда матбугат йорты урнашкан иде. Туристлар инде күбрәк керәләр. Безнең якларга менә шушы Бауман легендар Бауман урамына үткәндә, әлбәттә безнең кибетне урап узмыйлар. Балалар китабы бик күп безнең менә кызыксыну ята. Шулай тарихи китаплар, шулай инде матур әдәбиятта. Ике бабай утыра, ике скульптура. Больше бер нәрсә күренми особо. Ну шак-шак кибетләре татарча җитми. Татар музыкасы, менә бер дә татар музыкасы ишетелми. Песидә түбәдә кигән бабайда атта күрдек. Ул халкыбыздан аерылгысыз булган, ләкин аның ни өчен пәлтә киюе генә аңлашылмый.
Не знаю насчет национального это или нет, я, может быть, еще просто не почитал. Там у вас там стоит крутой конь, вот, классная штука. Потом на асфальте были звезды с национальными, я не знаю, кто это, певцы, наверное. Бауман урамындагы әлеге йолдызлар аллеясы 2003 елда ачылган. Анда танылган 6 татар сәнгать әһленең исемнәре язылган. Әлеге йолдызлар турында төрле фикерләр һәр вакыт ишетелеп тора, әмма аларның җирдә ятуы гына үзгәрешсез кала. Бу йолдызлар инде таушалып, яргаланып беткән, яңартасы килә. Алга атлыйбыз һәм каршыбызда танылган чәй йорты. Бауманда яңа кафелар ачылып кына тора. Чәй йорты монда күптән һәм ул Бауманның бер милли ноктасы булып кала әле. Димәк, татар ашларына ихтыяҗ бар. Тик бер читендә шаурма сата башлаганнар. Чәй йорты каршында татар ашлары йорты. Ул инде берничә ел элек ябылган иде. Һаман эшләми булып чыкты. Кайчандыр яңгырап торган татар шәҗәрләр да ишетелми. Аның каравы төрек товарлары кибетеннән төрек шәҗәрләр бар җиһанга тарала. Бауман урамы буйлап барганда төрле телләрдә белдерүләр һәм музыка ишетү гадәти хәл. Тик менә татар ашлары тәкъдим итә торган туклану ноктасына килеп җиткәч, без кабат тынлык белән очраштык, гәрчә аларның да моны эшләргә мөмкинлекләре булса да. Баумандагы фонтанда татар фольклоры бизәкләрен саклый. Менә Габдулла Тукайның суанасы. Ләкин туристлар аның нинди герой икәнен белмичә дә кайтып китәдер. Янәшәсендә аңлаткан бер генә язма да юк. Хәзер генә әле без үзебездә ашап чыктык мөселман столовыйында. Татарча мәхит бар, матур итеп бабай чыгып торган урамга. Карыйбыз татарча сөйләшеп үтәләр кешеләрдә. 1885 метрлы Бауманны без буеннан буена йөреп чыктык. Урамның түрендә Тукай геройлары белән бизәлгән сәгать тора. Монда яңартканда саклыйсы да, өстисе дә әйберләр бар әле. Ну, мне кажется, может интересно какие-нибудь фигуры поставить, в национальных костюмах, может быть, какие-то поставить такие миниатюрки, знаете, старой Казани, когда она раньше была, еще до того, как ее перестроили. Илгиз Шәкүров, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа Гасыр каналы. Әгәр дә без телне кем сакларга тиеш дибез икән, җавап күптән билгеле кебек. Һәркем үзеннән башласа иң яхшысы. Беренче чиратта гаиләдән. Чөнки гаиләдә генә без асылларыбызга төшенә алабыз. Әгәр дә буыннар бәйләнеше саклана икән. Бу уңайдан республикада ел саен уздырылучы тарихта без излебез дип аталган фестиваль әһәмиятле. Ул безгә Татарстанның көчле гаиләләре, аларның бай тарихы, нәсел шәҗәрәләре белән танышырга мөмкинлек бирә. Бу елгы конкурста җиңүчеләр Сабадан Ахунҗановлар. Ата-бабаларын 14нче буынга кадәр беләләр. Бүген нәселләрендә 700-дән артык кеше бар. Оста гармунчылар, җырчылар, кыр һәм көрәш батырлары. Ахунҗановларның нәсел агачына Илдар Сафиуллин күз салды. Шәҗәрәне төзеп, шушы үзебезнең нәселне барлап йөри башлаганда 2008 еллары. Сабар районында яшәүче Ахунҗановларның шәҗәрәсе бу. Республикада үз гаилә тарихын белгән иң зур нәселләрнең берсе. Алар аны 1605 елга кадәр ачыклаган. Истәлек әле мин аны иребездә дә бар. Үзебезнең шәҗәрә турып та укыйм әле карыйм. Безнең бу мәгълүматны туплауда тагын Ибраһим абый кызы Әминә апа зур эш башкарды шушы тарафта. Ул безгә шушы Ахунҗан бабайның булган тормыш юлын көндәлек дәфтәренә язып барып, шуннан барлап алынды. Ишле нәселгә нигез салучы кеше Ахунҗан бабалары була. Алар бүген аның фамилиясын йөртә. Ахунҗан бабай кибет тоткан сәүдәгәр булган инде ул. Аннары аның урманда умарталыгы булган. Менә шул умартаны аерткан көнне карчыгына ипи пешертеп, бөтен авыл баласын җыеп, ипигә бал ягып, бөтен авыл баласын шулай итеп хөрмәтли торган иде. Сыйлаган бабай. Авыр тормышларда авырлыклар кичереп яшәгән әби бабаларыбызның анаклары дип горурланып яшибез, әлхәмдүлилләh. Ахунҗан нәселенең бер гасырдан артык тарихын алар шушы сандыкта саклый, нәсел тамгасына кадәр бар. Ахунҗан бабайның 4нче киленнең кияүгә килгәндәге бу алып килгән сандыгы була. Менә бу сандыкны инде мин шул елдан бирле кайнанам үлгәнгә дә бик күп еллар бит инде шуннан бирле сакладым инде. Менә монсы Ахунҗан бабайның bütün балаларына тапшырылган нәсел тамгасы. Менә кызым бу Галимулла бабайның анасы Махрибикә була инде. Әнә шулай нәсел тарихы буыннан буынга күчә, туганлыкның көче аларның канында. Мәктәп диләр, детсад диләр, берсе дә алар ярдәмче генә алар. Кырыйдан гына. Төп тәрбия, акыл, башлы булу, каннан тама.
Ахунжановлар нәселендә очрашу өчен бәйрәмнәрне көтеп тормыйлар. Менә бүген дә Улы Шоңар авылында үзләре төзекләндереп, бабалары кушаматын йөртүче Барый чишмәсе янына җыелдылар. Ахунжан бабайның оныгы, Галимулла абыйның улы Риша, менә шушындый матур чишмә эшләгән. Ахунжан бабайның Агачның тамырлары никадәр тирәнрәк һәм ныграк булган сайын, ул шул кадәр биегрәк һәм иркенрәк булып үсә. Әлеге фәлсәфи канун табигатькә генә түгел, кешелек дөньясына да хас. Ахунжановларның нәсел агачы моңа ачык мисал. Менә бу шәҗәрәдә 13 буын тасвирланган. Шушы сүрәттәге кебек алар тормышта да дус һәм тату булып яшиләр. Бу әле спортчылар нәселдә Ахунжановларның зур командасыннан 17 көрәш батыры чыккан. Рифат шуларның берсе. Россия беренчелегендә беренче урын алдым. Нәселем бик көчле булу белән хурланам. Ахунжан нәселе бөтен ил буйлап таралган. Кемерово, Новокузнецкида яшәүчеләр бар. 2010 елда очрашып туганнар сабантуе уздырганнар. Алар нәселендә хәзер 700 артык кеше бар. Килешерсез шок катырлык саннар бу. Ахунжановлар бу атнада без тарихта эзлебез дип аталучы нәсел шәҗәрәләре фестивалендә җиңү яулады. Шул хөрмәткә җәен бөтен туганнар җыелып кабат гаилә бәйрәме үткәргән ниятлиләр. Саба районыннан Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге адымнар тәмам. Мин сезгә файдалы яллар һәм күңел тынычлыгы телим. Исән сау булыгыз.